Таип. 532 хәдис. Пәйгамбәребез саллаллаһу ибн Гумара марфуган Иза ваҗада ахадукум ва хуа фи салатихи рихан фальянсариф фальятавадда. Ибн Умар хәбәр итә, ягъни Умар ибн Хаттабның малае Абдуллах ибн Умар хәбәр итә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, әгәр берәрегез намазда ис тап рихан, ягъни җил ис тапты икән, ягъни бу сүзләрнең мәгънәсе тәһарәте бозылса, мәсәлән, ни, ни сәбәпле? А? Һава чыгу сәбәпле, ягъни газ чыгу сәбәпле. Тәһарәте бозылды икән, намазыннан китеп тәһарәт алсын. Ягъни тәһарәтен яңартсын, тәһарәт алсын. Монда берничә мәсьәлә бар бу хәдистә. Беренчесе һава чыгу, газ чыгу. Ягъни кеше күп вакытта кеше бу мәсьәләдә вәсвәсәгә эләгә. Вәсвәсәгә эләгә, ягъни шиккә эләгә, шикләнә. Аның һавасы чыкты микән, чыкмады микән? Аңа һава чыккан шикелле тоела, ләкин аның чынлыкта һавасы чыкмады. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, һава чыккан булып санала кайчан, әгәр ул тавыш ишетсә, һава чыккан тавышын ишетсә, я инде ис тойса, я инде ис тойса. Шушы ике нәрсәнең ике нәрсә булмаса, ягъни тавыш ишетмәсә һәм инде ис булмаса, хәтта аңа һавасы чыккан булып тоелса да, ул моңа игътибар итмәсен. Ул моңа игътибар итмәсен. Монысы беренче мәсьәлә. Икенче мәсьәлә, намазда, намаз укыганда ялгыш һаваң чыкса, тәһарәтең бозылса, нишләргә? Нишләргә? Э, бу хәдистә килде, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, намазыннан китеп тәһарәтен алсын ди. Шуңа күрә син намазда укыганда тавышы ишеттең икән, һава чыккан тавышыңны ишеттең икән, ягъни ис тойдың икән, беренче рәкәгатьтә булдыңмы, икенче рәкәгатьтә булдыңмы, әкрен генә намазыннан китәсең дә Тәһарәт алып, кире намазга кайтасың. Тәһарәт алып, кире намазга кайтасың. Һәм безнең баш, без башка хәдистә алдык, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва әгәр берәрегез һава чыкканын тойды икән, намаздан ничек китәргә? Кем искә төшерә? Ничек итеп намаздан китәргә? М? Ничек итеп кисәргә? Борынны тотып дидек. Борынын тотып намазга китсен, ягъни борыннан кан киткән шикелле. Чөнки бит инде газ чыгу ул бит инде оял, э, оятка китерә торган гамәл. Шуңа күрә борынын тотып намаздан китеп барсын. Таип. Э, өченче мәсьәлә. Ярар, аның намазда, мәсәлән, беренче рәкәгатьтә газы чыкты. Һавасы чыкты. Ул намаздан китте. Намаздан китте. Тәһарәт алды. Кайтты кире намазга. Аңа намазын дәвам итергәме, я инде намазын яңадан укыргамы? Ничек уйлыйсыз? Дәвам итергә. Дәвам итергә. Дәвам итергә. Кире укырга. Бу мәсьәләдә галимнәребез э, берничә фикер әйттеләр. Кемнәрдер әйттеләр, намазны кире укырга диделәр. Кемнәрдер әйттеләр, намазны дәвам итергә диделәр. Сунан Әби Дауд һәм Имам Ахмадның муснадында килә, Имам Ахмадның муснадында килә э, бер хадис. Абу Бакр Абу Бакр та Ас-Сакафи хәбәр итә, бер вакыт пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям намазга чыга. Ялгышмасам, бу фаҗр намазы була, иртәнге намаз. Намазга чыга, сахабалар баса, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям намазда имам булып баса. Аллаһу акбар дип тәкбир әйтеп намазга керә. Сахабалар намазга керә, пәйгамбәребез намаз укый башлый һәм шунда намазын укыганда намазыннан туктап сахабаларга күрсәтә. Көтеп торыгыз, ягъни шушы урында торыгыз дип намазыннан китеп бара. Сахабалар намазда торганда көтеп калалар пәйгамбәребезне. Шунда пәйгамбәребез кире килә, ягъни гөсел бу э, намазда пәйгамбәребез намаз укыганда үзенең тәһарәте, зур тәһарәте юк икәнен исенә төшә. Ягъни аның гөсел аласы була, тәһарәте бозылган була, зур тәһарәте бозылган була һәм намазда исенә төшә тәһарәте юк икәнен. Һәм пәйгамбәребез кире барып гөсел ала һәм кире килеп намазын дәвам итә. Намазын дәвам итә. Шуңа күрә намазын дәвам итә дигән галимнәр шушы хәдискә таяналар. Һәм шуңа күрә э, мин дә шушы хәдискә таянам һәм мин дә бу сүзне дөрес дип уйлыйм. Шуңа күрә э, әгәр намазда берәребезнең тәһарәте бозыла икән, намазда, мәсәлән, беренче рәкәгатьтә укыды ул, тәһарәте бозылды, барып тәһарәтен ала да кире килеп намазын дәвам итә. Ягъни икенче кайсы рәкәгатьне укый башлый килеп? Икенче рәкәгатьне укый башлый. Икенче рәкәгатьне укый башлый. Хәтта галимнәребез һәм шулардан Шейх Альбани э, мисал китерә. Мәсәлән, кеше дүрт рәкәгать укыды, дүрт рәкәгать намаз. Һәм дүрт рәкәгатьнең тәшәһүдендә утыра. Дүрт рәкәгатьнең тәшәһүдендә утыра. Мәсәлән, э, пәйгамбәргә салават салават әйтә, мәсәлән, э, Аллаһумма салли аля нәби дип. Ничек? Нам, аля Мухаммад. Пәйгамбәргә салават салават әйтә. Пәйгамбәребезгә салават әйткәндә моның тәһарәте бозыла. Шуннан соң тора, китә, тәһарәт ала, килә, утыра һәм шушы салаватны дәвам итә. Менә кайсы сүздә туктады, шуннан соң дәвам итә. Аңладыгызмы? Монысы беренче мәсьәлә. Икенче мәсьәлә. Без әйттек, намазда тәһарәт бозылса, ә намаз укыганда ә, намазда исенә төшсә, тәһарәте юк икәнен, нишләргә? Шулай ук барып тәһарәт алып кире намазына әйләнеп кайта. Шулай ук барып тәһарәт алып кире намазына әйләнеп кайта. Таеп. Дәвам итәбез.